Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатинолга таба койбір темалар турында. 39-15 йортында яшаучылар йорт янында алып барылучы төзелешкә каршы комплекстагы проблемага кайчан нокта куелар. Сазлы юллар һәм яңгырлар аша Ефәк юл ралли рейды дәвам итә. КамАЗ Мастер командасы ничәнче урында бара? Өй түбәләре ишелә, электр баганалары ауа, хәтта агачлар да сынам. Кичәге яшенле көчле яңгыр шәһәрдә әнә шундый из калдырды. Социаль челтәрләрдә зарланып язучылары бик күп, алар турында киләсе сюжетта сөйләрбез. Только что прилетела вот на козырек к нам чья-то крыша. Кеше шилнәдә күп фатирлы йортта яшәүчеләр зыян күрә. Көчле җил сарай түбәсен куптарып алып каршыдагы йортка илтеп ташлый. Нәтиҗәдә газ турбасы җимерелә, койма ишелә. С нашего сарая крыша сюда прилетела, синовала эта крыша. Это вот та самая, которая и газовую трубу погнула? Да. И палисадник, и все. А вы сами в каком-то из этих домов живете? Да, вот двухэтажки. Тут 14 машин стояли. Ладно, еще они не пострадали, и люди не пострадали. Этого я вот рада, конечно. Олы шилнәне дә җил уратып узмый, биредә электр тапшыру линиясе зыян күрә. Көчле җил нәтиҗәсендә багана ава. Весна 2 Бриз прибрежный бакчачылык ширкәтләре дә зыян күрүчеләр исемлегендә. Бакчачылар әйтүенчә, яшеннән телевизор, суыткыч һәм башка шундый көнкүреш техникасы сафтан чыга. Кайберәүләрнең уңышларына зыян килә. Лилия Хәбибҗанова, Руслан Бикмөхәммәтов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 39-нчы комплекстагы проблемага кайчан нокта куелар? Исегезгә төшерәбез. 39-15 йортында яшәүчеләр йорт янында алып барылучы төзелешкә каршы чыкты. Ахыр чиктә шәһәр башкарма комитет җитәкчелеге төзелеш алып баруны туктатырга боерды. Моңа ризасызлык белдереп эшмәкәр судка бирде. Хөкемдар исә төзелешне туктатуны законсыз дип тапты. Йортта яшәүчеләр мондый карар белән килешми. Алар Үзәк районының яңа башлыгы белән очрашты. Столько еще проблем, которых мы тут даже предвидеть даже не можем после этой стройки. Вот вы представьте, так на расстоянии вытянутой руки от дома будет какой-то сомнительный объект. Барлык проблемаларын шәһәрдәшләр Үзәк районының яңа башлыгы Эдуард Фәттаховка сөйли. 39-15 йортында яшәүчеләр һәм эшмәкәр арасындагы тавыш-гауга узган елның март аенда ук башлана. Шәһәрдәшләр төзелешкә каршы. Әлеге территориядә алар ял итү урыны булуын тели. Безнең үй биеклегендәге здание солып куярлар дип шанасы килми. Өметләнәбез, что шәһәр җитәкчеләр, хөрмәтле җитәкчеләр, безнең депутатлар безнең файдага хәл итәрләр дип ышанабыз. Бу безнең балалар уйный торган, чыгып совхоз уйный торган, ял итә торган җир ул безнең. Неизвестно, что в этом здании будет, то ли какой-то промышленный цех, котельный он будет. Вот это нас все напрягает, смущает. Что здесь будет, что будут заезжать эти железные ворота 3 на 3, что будут газели грузовые заезжать. Вот это нас все смущает. Больше всего нас, конечно, испугало, это когда весной их забор обрушился, он был забетонирован, и там почти на 1,5 метра земля съехала. Это песок, а если начнет тут строить дальше, начнет вибрация. Тавыштан 39-15 йортының 6-нчы подъездында яшәүчеләр зыян күрергә мөмкин ди шәһәрдәшләр. Узган ел гына йортта капиталь ремонт узган. Быел инде деварларда ярыклар күренә. Здесь есть проблемная стройка во дворе дома. Я сегодня приехал сам посмотреть, сам разобраться, послушать жителей, для того, чтобы понять глубину проблемы, понять, в чем проблема, и, может быть, помочь где-то в этой проблеме разобраться нашим жителям. Йортта яшәүчеләр белән монда очрашулар тагын булачак дип белдерде Эдуард Фәттахов. Шаллылар проблеманың тизрәк уңайга хәл ителүен тели. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939-301-31-31 номеры буенча көтеп калабыз.
Ona kapitali yardımında ipoteka төлеу тәртібі қодиләштірілді, яғни пенсия фондына беруге тиешлі мәжбүри документлар исемлігіне өзгерішлер кіртілді. Біріншіл кредитні төлеуге оқша жіберуіне раслаушы білішмә исемліктен түшіріп қалдырылды. Қазір зайымшылар ипотека берген банктан кредит алу турында документ қына тапшырға тиеш. Бұл балалы ғайлелерге тұрақ сатып алуға еки түзуге алынған кредитні тезірек рефинансларға ярдәм итәшәк. Эдуард Николаев экипажы Ефек Юл ралли-рейдінің 7-ші этабын ұтты. 2-ші орында КамАЗ-Мастер командасының тағын бір пилоты Дмитрий Сотников. 3-ші орында оларының команда бойынша партнері Сергей Куприянов. Ефек Юл ралли-рейдінің 7-ші этабы Қалмыкия дауыздан маршрутлар Элистандан Элистаға қадар шул яңғырларғына қомышаулады. Шуада 7-ші этапны созлы узышлар деп отарға үлгірділер біріншілікті Эдуард Николаев. Повезло, что скользко было первые 20 километров, дальше прекратился дождь и уже стало подсыхать. Да, долгое время ехали в одиночестве, но потихонечку приближались к Владимиру Васильеву. Да, на бездорожье накатили, посигналили, ребята пропустили. Эдуард Николаев узышларына 2 сағат 44 минут ішінде узды. КамАЗ-Мастер командасының 2-ші пилоты Дмитрий Сотников 6 минутқа қолышып келді. Это классический калмыцкий участок, очень быстрый. Вроде бы местность знакомая, но очень много невидимых дорог, приходится на большой скорости, очень тяжело их разглядывать, поэтому сегодня несколько раз приходилось просто от скорости не видели дороги, немножко крутились, возвращались, то есть были неточности. Когда это скользко, это усложняет всю вот это управление автомобилем, поэтому участникам приходится быть очень аккуратным. Я думаю, если было бы сухо, они бы сегодня приехали гораздо быстрее. Ефек Юл халыкара ралли-рейді қатнашушылары Элистадан Волгоград шәһәренә юл тота. Оларға 600 километр юл узарга кирәк. Лилия Гатина, Лилия Хабибжанова, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Реабилитация после инсульта и ЧМТ. Восстановление глотания, запуск речи. Аппаратно-вибрационная нейростимуляция. Транслингвальная нейростимуляция при детских церебральных патологиях. Летнее предложение от Enzo Home. Мебель, матрасы, текстиль. Все товары из наличия на самых выгодных условиях со скидками до 50%. Решайтесь. О цене договоримся. Мебельный центр Соло. Новый город 4110. Успей заказать со скидкой от производителя до 50%. Пластиковые окна, натяжные потолки, обшивку и остекление балконов, входные и межкомнатные двери. Наш адрес: Новый город, 1815.